Ата-аналар инициатив төркеме республика җитәкчелегенә һәм Россия мәгариф министрына Татарстан мәктәпләрендә 5 көнлек уку атнасы кертү мөрәҗәгате белән чыкты. Экспертлар моңа нинди карашта? Эфирда таяну ноктасы тапшыру студияда Венера Әйтова, исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Мөхтәрәм җәмәгать, менә сезнең карашыгыз нинди әлеге инициативага? Россиядә күп кенә бала 5 көн генә укый, безгә дә 5 көнлек уку атнасы кирәк дип белдертә әлеге ата-аналар. Сез моңа нинди карашта? Һәммәгезгә дә әлеге сорау. Мен бу система белән килешәм. Мәсәлән, безнең Рәсәйдә 5 көнлек уку атнасы ясап була, әмма монда система эшләргә тиеш. Шул 5 көнлек уку атнаны гына калдырып булмый. Мәсәлән, уку елларының артырга кирәк. Ул хәзер инде 11 ел булмас, ул 12 ел булачак. Мәсәлән, инде без күрәбез тәҗрибәне, мәсәлән, Көнчыгышта күрәбез тәҗрибәне шул Европа илләрендә. Чит илләргә әле күчкәнче, менә безнең шушы сүзләрдән соң килешмәделәр кунакларыбыз. Рәхим итегез. Мин бу адымны мәгариф системасын җимерүгә тагын бер адым саныйм. Беренчедән, менә бу аталар төркеме дигән нәрсә кем ул? Рос дигән нәрсә, аны татлалар кемнәр икән? Беренчедән, алар татар теле укытуга каршы инициатив төркеме бугай. Беренчедән, икенчедән, алар без алай дип әйтә алмыйбыз, әлбәттә, бу юк микән? Ничә сәгать кирәк микән? Әгәр дә битерсәк, менә бу 5 көн калдырсак. Икенчедән булды монысы. Өченчедән, менә бу буш калган көнне алар ни белән торга җыйнар микән? Әгәр дә бала, мәсәлән, тагын бер көн буш калса, элекке шикелле ул үз ирегенә бирелеп тулсынча еш башларлар, тагын эше булмасаның, ата-аналар аны карамаслар, карарда дип уйлам, яны күбесе шундыйлар. Так? Бу тәртипсезлеккә бик зур адым, шуңа күрә мин категорик каршы. Һәм тагын монда дәвам итеп әйтәсем килә, тарихка күз салсак, 5 көнлек укыту системасы ул булды. Һәм инде аның статистикасына күз салсак инде, анда нәрсә? Баланың сәламәтлеге начарайган. Анда тәртипсезлек, хукук бозу очраклары күбәйгән. Шуңа күрә менә һәрбер әйбернең уңай һәм тискәре яклары бар. Менә уңай яклары бәлкем әйе, шулайдыр. Шимбә көне бала үз әти-әнисе белән буладыр. Әйе, каядыр барып килә аладыр. Ләкин бу барлык гаиләгә дә кагылмый. Һәм инде менә бу 5 көнлеккә калганда мин аның күбрәк тискәре ягын күрәм. Ни өчен? Чөнки менә күп кенә ата-аналар мәгариф өлкәсендә алар гомумән белми күп әйберне. Алар аңлыйдыр, әйеме 6 көнгә бирелгән 26 сәгатьне алар 5 көн эчендә укып бетерә алалар дип. Ләкин төпкә нигезгә кайтсак, ул бит алай түгел. Әгәр дә 5 көнлек укыту карала икән, аның үз укыту планы бар. Һәм шушы укыту планы нигезендә сәгатьләр саны кыскара. Мәсәлән, ул башлангыч сыйныфта, яхшы беренче сыйныфта ул 21 сәгать булып кала. Ә инде 2нче, 3нче һәм 4нче сыйныфларда сәгатьләр саны 3 сәгатькә кыскара. Ел дәврендә бала бушка белем алырлык 102 сәгатьне алмый кала дигән сүз. Елларны арттырабыз, әйттем бит. Ә инде менә гомумән, беләсезме, күп еллар мәгариф үзенең инде уңай яклары ул исбатлаган. Үзенең ачышлары белән генә түгел, гомумән уңай менә фән өлкәсендәге үзенең белгечләре белән дә. Һәм мин менә 30 елдан артык мәгариф өлкәсендә эшләгән укытучы буларак, гомумән мәгариф өлкәсенә кагылышлы реформаларга мине бик борчый. Һәм менә бу 5 көнлек бу әле мин әйткән нәрнең азыгына. Әгәр дә без федераль үрнәк укыту программасы нигезендә тәкъдим ителгән укыту планына күз салсак, анда ана теле гомумән юк. Ана теле анда гомумән юк, ягъни родной язык. Һәм мәктәп карамагында бирелгән бер генә сәгать. Әгәр дә без бу 1 сәгатьне татар теленә бирсәк, үзегез беләсез, бу бик аз. Менә мин үзем укытучы буларак, гомумән җитәкче буларак, мин 5 көнлек укытуга каршы. Рәхмәт. Монда коллегалар минемчә аңламыйсыз, әз генә беркем дә әйтми, шул 6 көн урынына 5 көн генә ясар. Сәгатьләр санын кимдергә беркем дә әйтми. Сәгатьләр саны шулай кайта, елларны кимергә тиеш. Юк, кимергә юк.
кимергә димәгән ул. 12 ел, мәсәлән, ясап була. Аны бит уйларга кирәк баштан. Һәм бер генә Әтиләр риза булырмы мин сезгә 12 ел ясап була, ләкин аны Россия хөкүмәте ясый. Бүгенге көндә Россия хөкүмәтенең карары нигезендә уку 11 генә ел. Ата-аналар группасының максаты бөтенләй башка. Алар 12 ел укуны таләп итмиләр. Алар 5 көн укуны таләп итәләр. Безнең федераль дәүләт стандартларында бар милли региональ эчтәлек белемнең. Ул белемнең эчтәлеге бер мәктәптә дә юк. Чөнки мәктәпләр Россия Мәгариф министрлыгы тәкъдим ителгән үрнәк программаны күчереп ясалар да үзләренә, бу безнең мәктәп программасы диләр. Ул үрнәк программа, ул методик ярдәм генә. Мәктәпләр тыңлап бетерегез. Мәктәпләр ул программаны үзләре төзиләр. Һәм сәгатьләр санында үзләре билгелиләр. Монда әйтелгән үрнәк программалар, алар тәкъдим ителгәндә түгел. Ул үрнәк, методик ярдәм. Закон нигезендә дәресләр санын мәктәп үзе сайлый. Ләкин анда санпин бар. Санпин нигезендә башлангыч мәктәптә бала 6 сәгать көнгә укый алмый. Шуңа күрә 5 көнлек уку вакытында бүгенгә килгән санпиннар нигезендә безнең туган телләр укырга вакыт калмый. Нишләп туган телләргә генә калмый? Нишләп арифметиканы кыскартмыйлар? Нишләп башка фәннәрне кыскартмыйлар дигән сорау туа. Аның җавабы шул. Чөнки туган телләрдән генә имтихан юк. Алар гына беркемгә кирәкмәгән фән. Калган фәннәрдән бөтенесеннән үткәрелә 4-нче класстан инде контроль шәле федераль тарафыннан, хөкүмәт тарафыннан. Промежуточный аттестация үткәрелә. Алар барсы да рус телендә генә үткәрелә, балалар татар телендә укыса да. Туган телләрдән бернинди имтихан юк. Ул кирәкмәгән фән санала Россия күләмендә. Проблеманың тамыры шунда. 12 еллык белем түгел. Санпиннар турында без күп сөйли алабыз. Әлбәттә, моңа карарга кирәк, ләкин без менә бу сорауда үзебезнең балаларыбызны унытабыз. Менә минем 1-нче классны бетерде быел, Аллага шөкер, улым. Менә аларның хәзерге вакытта атналык нагрузкасы мәктәпләрдә булган бик югары. 6 көн эчендә ул надир. Әгәр без инде 6-нчы көннән менә суббота көнгә дәресләрне алып, тагын 5 көнгә распределять итәргә кирәк бит инде аны бүлгәләп. Әгәр ул көннәргә бүләбез икән тагын 5 көнгә, аларның нагрузка безнең балаларыбызга тагын да арта дигән сүз. Шуңа күрә без бу сорауда иң беренче чиратта әти-әниләрнең мәнфәгатьләрен карарга тиеш түгел, үзебезнең балаларыбызның мәнфәгатен карарга тиеш. Чөнки аларга тагын да авыррак булачак 5 көн укырга. Чөнки дәресне алганнан соң күп кенә ата-аналар, менә мин мәсәлән төгәл итеп әйтә алмыйм. Күп ата-аналарның 5 көнгә риза булуларына. Чөнки үзем беләм, кайбер ата-аналар әле якшәмбе көнне дә балаларын мәктәпкә җибәрәләр иде. Аннары соң беләсезме нәрсә бар? Менә төрле гаиләләр бар, аз киремле гаиләләр бар, әйеме? Һәм менә шушы аз киремле гаиләләр өчен мәктәптә балалар саныннан 18% бушка ашату каралган. Менә бу вак мәсьәлә, ләкин ул күп гаилә өчен бу бик мөһим мәсьәлә. Менә бу шимбә көне килеп бала шул иртәнге һәм төшке ашны рәхәтләнеп бушка ашап китә ала. Һәм инде менә тагын шуңа әйтәбез. Начар хәлдә булган гаиләләрнең балалары нишләр икән? Менә монда тагын хукук бозулар, тәртипсезлекләр, гомумән тәрбияви мәсьәлә читкә калырга мөмкин. Әлбәттә, әгәр дә 5 көнгә кала икән, мин каршы түгел, мәктәпләр балаларны шулай үтеп кабул итеп, дәрестән тыш эшчәнлекне матур итеп оештыра ала. Шулай балалар белән төрле экскурсияларга бара ала. Ләкин бу бит инде 5 көнлек укыту булгач, 6-нчы көн ул мәҗбүри булмаячак, һәм монда бала киләме, килмиме, тагын бала үзегенә калырга мөмкин, әгәр дә инде ул шушындый. Әйтеп китим әле, шул инициатив группадагы әти-әниләр нәрсә дип әйтәләр? Менә безнең балалар суббота көнне безнең янда була дип әйтәләр. Сез беләсезме, соң менә статистика буенча Татарстанда ярты 50% халык суббота көнне эшли. Аларның бит уйлары монда алынмаган. Суббота эшләгәч, димәк, бала кая булырга тиеш? Или ул үзегенә өйдә була, бер нәрсә белән шөгыльләнми. Минемчә, алар мәктәптә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Минем дә шундый сорау туа. Менә 5 көнгә риза булган. Минем баламны кем карый? Рәйс апа, 55 еллык эш стажы булган мөгаллимнән сорыйсы килә. Сезнең карашыгыз? Минем караш дөресен генә әйткәндә, бер төркем ата-ана барып, менә шушы бер төркем ата-аналар исеменнән, барлык ата-аналар исеменнән нишләп ул мәктәпләрдә ата-аналар җыелышында, мәсәлән, тавыш бирепме, ризалык алыпмы әти-әниләрдән, гомумән
ул мәсьәләгә бердәй карарга кирәк. 5 кеше, 10 кеше, 15 кеше барды да, гариза язды да, менә сиңа 5 көн. Ярар, мин булай дип тә уйлыйм, Венера ханым. 6-нчы көнне мөмкин 5-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр оештырырга консультация шикелле репетиторларга баралар бит балаларыбыз. Мәсәлән, 9-нчы, 10-нчы, 11-нче сыйныфлар балаларына бер шимбә көнне физика лекциясе бирәләр, икенче шимбә көнне тарих бирәләр, гуманитар юнәлештә бирәләр. Мәсәлән, 3-нчедә химияны алар рәхәтләнеп киләләр. Дәрестә ЕГЭ сорауларын карап утырганчы, алар шул шимбә көнне рәхәтләнеп, укытучы белән рәхәтләнеп шул ЕГЭ формулаларын, ЕГЭ вариантларын чишеп утыралар. Димәк, сезнең фикерегезчә, шимбәне әгәр дә бердәм дәүләт имтиханнарына балалар башласа, бу иң кулай әйе. Бу 6-5 көнлек уку башлангыч мәктәптә генә мөмкин. Анда бер нинди ЕГЭ юк. Бу турда авыз куертып торырга кирәкми, сүз куертып. Проблема шунда ки 5 көн уку тәҗрибәсе бар Россиядә. 5 көн укый торган башлангыч мәктәптә мәктәпләр бар. Сез анда ата-аналар турында әллә нәрсәләр сөйли аласыз. Ләкин ул мәктәпләрдә туган тел укытылмый. Менә алар турында сөйләшү безне дәвам иттербез. Март әфәнде, рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналда таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан да, реклама вакытында да монда бик каты бәхәс булды. Һаман фикерләр, эмоциялар безнең тынмый. Һәм әйтергә кирәк, иң югары дәрәҗәдә дә инде әлеге мәсьәләне күтәрделәр. Һәм Кремльнең рәсми вәкиле Лилия Галимова мәктәпләр дә 5 көнлек укытмауны мәктәпләр үзе хәл итә дип җиткерде. Менә шундый безнең официаль инде фикер бар. Сез моңа нинди караштарыгыз? Бик дөрес. Укытучылар, гомумән укытучы коллективы үзләре җыелып педагогик киңәшмәдә карап, мәсәлән, үзләре мөрәҗәгать яза алалар. Ләкин бу бит ана телен бетүгә китерә. Сез моңа ничек карыйсыз? Ана телен һич тә бетерергә ярамый. Ана теле монда исәпкә алмаган бөтенләй. Сез планны әйтеп бирдегез, Марат Вазыхович. Гомумән каршы бу нигә телне югалтуга? Чөнки теле булмаган, иле булмаган бала үстерәбез. Барыбыз да каршы. Мен сезгә шуны әйтәсем килә. Бу бүген чыккан проблема түгел. Әйе. Бу проблеманы Россия Мәгариф министрлыгы 2007 елдан бирле алып бара. Чөнки безнең уже Татарстан Мәгариф министрлыгы моңа каршы зур көрәш алып барды. Ул көрәштә мин дә катнаштым. Ул 5 көнлек уку планнарына каршы. Россия Мәгариф министрлыгы ләкин моны тәкъдим итә. Ул тәкъдим итә әлбәттә. Инде бу ата-аналар группасы да алар тарафыннан оештырылган әйбер. Чөнки 5 көн укыганда туган тел укып булмый, безнең Санпин шулай төзелгән. Әлбәттә ул Санпин фәнни нигезләнгән әйбер түгел. Чөнки ул нагрузкага керә 3 сәгать физкультурада, хезмәт дәреседә. Ул нинди нагрузка булсын балага? Алар анда ял итәләр. Анда җыр дәреседә керә. Әлбәттә вазгыятны аңламыйм. Ни өчен безнең мәгариф системасына ата-аналарга шул кадәр хокук бирелгәне? Әлбәттә, мәктәп кысаларында ата-аналар комитетында булалар, әйеме? Менә артык зур хокук бирелә. Нишләп алай? Һәрбер һөнәрнең, һәрбер фәннең үз белгече була. Һәм менә моны тамырыннан шушы белгеч кенә аңлый һәм ничек яхшырак булганын ул үзе генә белә. Юк, бу белгечлектән генә түгел. Мин сезгә әйтеп бирәм. Бу конституцияны бозу турыдан-туры. Чөнки конституция нигезендә халыкларның үзләренең телләрен үстерергә, якларга хукуклары бар. Бүген кинкендә ул бетерелде, халыкларның хукукы бетерелде, ата-аналарга калдырылды, айрым кешеләргә. Бүгенге көндә ниндидер ата-аналар, айрым кешеләр хал итәләр мәгарифнең нинди булуын. Аннан соң әле безнең мәгариф язылган законда җәмгыяви дәүләти идарә дип. Нинди җәмгыять хәзер идарә итә мәктәп белән? Җәмгыять юк. Әгәр дә инде шушы 2 көнгә килсәк, әйтик,
2 көн балага ял кирәк диләр инде. Чөнки монда чыннан да күп кенә әти-әниләрнең килешмәүләре бар. Менә Россия мәктәпләрендә 5 көнлек укытуга күчәр өчен сәбәпләрне алар беренче җитешсезлек дип, баланың йокысы туймый диләр. Иң беренче сменада укучы балаларда аеруча сизеләделәр. Бу гомумән алганда Россия буенча менә әти-әниләрнең фикере, гомум фикерләре. Икенчесе, бала укудан ял итәргә өлгерми диләр һәм гадәттә ял көнен дәрес әзерләп кенә үткәрәделәр. Моның белән шулай ук күпләр килешерде. Һәм өченче җитешсезлек, ата-аналар баланы күрми. Димәк, гаиләнең җылысын тоймый, әти-әниләре белән аралашмый һәм башкасы. 4нче җитешсезлек дип алар укытучыларга да ял юк диләр. Чөнки алар да әзерләнергә тиеш һәм бер көн генә аларга бик аз ди. Менә шундый фикердә бар. Һәм инде 5нчесе икътисади факторлар кертәләр монда. Менә килешәсезме укытучыларның ял итмәүләре хакында? Монда бер әйберне дә әйтеп китәргә кирәк. Менә шушы сезнең сорауга кагылышлы. Безнең бит укытучылар әгәр инде суббота көнне эшкә чыкмыйлар икән, аларның бит инде ул эшләү мәсьәләсе башка көннәргә дә бүленә дип әйтәсем килә. Менә мин һәрвакытта әйтәм, укытучы ул укытучы гына булып калырга тиеш түгел, ул тәрбияче дә булырга тиеш. Димәк бит инде сыйныф җитәкчесе, тәрбия монда карала. Әгәр без хәзер инде атнаның 7 көнендә 5 көнгә генә тәрбия мәсьәләсен калдырсак, димәк безнең балаларыбызга табын тәрбия 1 көнгә әзрәк дигән сүз бит инде, аңлыйсызмы? Шуңа күрә, димәк, укытучыларның да моңа карашы бит инде яхшы булырга тиеш. Монда укытучылар карашы түгел. Монда бит закон бар. Укытучының эш сәгате ничә көн эшләвенә карап күренми. Аннан соң укытучылар барыбер 6 көн эшләмиләр. Аларга методик көн бирәләр белсәгез. Һәр укытучының методик көне бар, атнага бер истәмә буш көне бар. Бусы укытучылар турында әкият, уйдырма. Инде калганнар белән килешеп була. Бер генә шартта Санпинга үзгәреш кертергә кирәк. Башлангыч класста 6 сәгать укырга рөхсәт итсәләр, туган телләргә тулысынча урын кала, 5 көн генә укысыннар. Башлангыч класс дибез. Менә мәсәлән, минем 1нче классны бетерде дип әйттем бит, алар суббота укымадылар. То есть андый система бар ул мәктәпләрдә, ул эшләй. Шуңа күрә монда нәрсәгәдер үзгәртергә белмим. Туган тел укымыйлар. Туган тел укымыйлар алар. Ну, 1нче класста. Шуннан бәрабәренә булырга тиешме менә шундый кыскартулар. Әгәр дә 5 көн укыту бар икән, нәрсәдер бәрабәренә булмыйча, мәсәлән, 1 елга арттырырга дисең инде, Надир. Шундый мисалларны китерә аласыңмы? Кайсы илләр безгә мисал булып тора? Әлбәттә, бик күп илләр анда 12, хәтта 13 елда укыйлар. Мәсәлән, шул көнбатыш илләре Европада анда 12 ел укыйлар, мәсәлән. Мин дә, мәсәлән, бер көнне шул уйларны башында җыеп, бер пост язган идем. Шунда минем нинди мисал иде. Без хәзер карыйбыз, атнада я 5 көн укырга, я 6. Вот шул сорауга гына карыйбыз. Без уйланбыз система турында. Мәсәлән, шул уку дәресләрне, шул санны калдырып, шул 11 ел ясамыйча 12 ел мәсәлән ясап була. Мәсәлән, шул каникулларда мәсьәләсе. Хәзер 3 ай без ял итәбез җәй көне. Сентябрь аенда бала килә дә бөтенсен онытып китә. Мәсәлән, 2 ай ясап каникул, 1 ай ясап аны кыш көне мәсәлән авылларга кайтып, анда әти-әниләр белән Кукмара курортларына барып лыжада шуып була. Шул аны системаны карарга кирәк. Без хәзер бер генә сорауны шишәбез. 5 көн, я 6 көн. Безгә алай карарга кирәкми. Бөтенләй системаны. Официально 12 еллык. Чөнки безнең 6 яшьтән балаларны мәктәпкәчә яшьтәге укытабыз без аларны. Юк, иптәшләр, сез башка әйберне исәп калыгыз. Санпинда уку елларда ул акча мәсьәләсе. Бүгенге шартларда Россия 12 ел укуга бармаячак. Ул бюджет, беләсезме, Казан шәһәре бюджетының 70% мәгарифкә китә. Тагын 1 ел истәсәгез, күпме акча күп кирәк булыр. Һәм Санпинда ул акча иптәшләр, ул балалар саулыгы түгел. Ул укытучыларга түли торган акча. Аны Санпин белән чиклиләр генә. Сез аны бөтенесенең артында акча тора. Әни 9 яшьтә бала инде уку турында күбрәк түгел, ничектер эшләү ягын карый башлаячак. Хәзер Юк, Европада андый тәҗрибә бар. Европада бар андый тәҗрибә. 16да бетердем, 16да. Мәсәлән. Әниләр борчылалар балалары хакында. Менә без дәүләтне әгәр дә уйламыйча әти-әниләрнең фикерләрен генә исәптә тотсак, 2 көн ял бар име, әни сабый. Менә 2 көн арасында, гомумән менә каникуллардан килгәннән соң да бит балалар тизнә укыту процессына кирип китә алмыйлар диләр. Сез ничек уйлыйсыз гомумән?
Шике көннәр нәрсә бирә? Беренчедән, менә нәкъ шулай әйтергә уйлаганым мин, менә шушы 2 көнгә күчү балаларны ничек иттереп әйбәтрәк итәр микән? Менә бу тикшерелгәнме, тикшерелмәгән? Бу эмоция гына, беренчедән. Икенчедән, инде ничә еллар безнең бара 6 көнлек уку бөтенсә нормаль иде. Ник хәзердән күтәрелде сорау? Өченчедән, әйдә әйтик әле, менә спортчы, әмма син әйдә, без сине кызганабыз, син көн сайын тренировка йөрмә, анда атнасына 2 йөрсәң шул җитә. Дөресме? Тонуста булып торырга тиеш. Ул бала тонуста, һәм бер вакытта да аларның көне буе дәрес әлемнәр күргәнем юк. Оныкларым да бар, балаларым да, алар көне дәрес әзерләмәде. Гап-гади вакытта укыдылар, Аллага шөкер, укыйлар оныкларында. Аннан соң, менә спорт турында әйттем буга инде. Шуңа күрә менә моны бу мәсьәлә фәнни яктан тикшерелмеш, эмоциональ яктан, әгәр дә әйдә күчеп алса 3 көнлек уку атнасына. Тагын да күбрәк булыр. Тиз генә була торган хәл түгел, әлбәттә система булырга тиеш. Система гына түгел монда, менә бу минемчә мәгариф ягыннан караганда да гомумән тамырдан ялгыш караш. Мин менә килешәм, әйеме, шулай күбрәк ял иткән сайын ул организм ничектер ялдан авыр чыга. Менә шул каникуллардан соң без балаларны кабул итәбез бит инде, әйеме. Һәм без шунда сизәбез, балалар күбәйверне оныта. Һәм авырлык белән укыту процессына кирип китәләр. Бәлкем менә шул тагын бер кат әйтәм, менә бала тонуста торып уку ул инде аңа ул менә ияләшкән, ул бара. Шуңа күрә менә булган системаны кызганычка каршы минемчә үзгәртергә ашыгырга кирәк түгел. Менә сез тонус хакында әйттегез, Рәхим апа. Шул вакытта гипертонуста булган балалар да күп бит. Кемнәрдер тырышып укый, кемнәрдер ул кадәр тырышмый да, бәлкем аларның ата-аналары күбрәк борчылардыр. Менә Рәйс апа, ничек балага менә укыган вакытта да ялга да вакыт калдырырга, менә көне буе бөтен ял вакытын дәресләргә дә үткәрмәскә. Менә мондагы фикерләр гомумән, әйеме? Тапшырудагы фикерләр. Мин аларның һәрберсе белән килешәм. Ни өчен? Дөрестән дә бала менә тайпылмыйча туры юлдан 6 көнен бара, белем ала, кайта. Компьютерда кимрәк утырыр. Бу беренчедән, икенчедән ялга балаларга иеше бирелми. Шуңа күрә монда ата-аналар ялгыша, һәм инде менә үз өстеннән белмим җаваплылыкны алалар дип әйтеп тә булмый, ләкин мин шикләнәм, күп ата-ана шушы шимбә көннәрендә үзләренең балалары белән булырлар дип. Сез әле уйлагыз, иң башта. Булмаячак каралым. Чөнки менә ни өчен менә татар теленә каршы шуны катнашалар. Чөнки алар минем кадерле балам татарча укып аңгыра калмасын дип күбесе. Минем кадерле балама артык нагыз булмасын дип. Кем укып аңгыра калган? Алар аны белми. Һәм менә шушы нәрсә үк хәзер. Ялкаулыктан гыйбарәт, менә шу ялкаулыктан шул. Минем кадерле балам имештер күп эшләмәсен. Эшләгән сайын әйбәтрәк була, уйлаган сайын башы әйбәтрәк уйлый. Алар белми. Мөхтәрәм кунаклар, Тулы булмаган гаиләләрдә, менә шул турыда сөйләр. тулы булмаган гаиләләрдә Бала нишли, кайда ашый, кем кая бала белән утыра, бер әни, кая бара ул? Стимәле бала тәртиплеме, тәртипсезме? Ул компьютерда я телефонда утырамы, юкмы? Ул беренчедән гаиләдән тора. 5 я 6 көнле уку атнадан тормый ул беренчедән. Тормый. Әлбәттә, әлеге мәсьәләне тиз генә хәл итә торган түгел, һичшиксез комплекслы караш булачак. Һәм әгәр дә мәктәпләр хәл иткән очракта да нигездән, төптән карап, һәм ниндидер фәннәр бәрабәренә түгел, үзебезнең телебез бәрабәренә булмасын дигән теләктә сау булашабыз, исән-имин булыгыз.